Эфирда атна аялыклары, студияда Әлфина Хуҗина, исәнмесез? Вирус шигенергә уйламый, сакланыгыз. Яңа завод, яңа эш урыннары, Алабугада яңа завод ачылды. Кәҗәне дә биергә өйрәткән. Ничек итеп гади авыл әбие хайваннарны иярлый. Ә хәзер яңалыклар турында тулырак. Битлек режимы кертелде. Җәмәгать транспортында, таксида, парковкаларда, лифтларда аны кию мәҗбүри. Роспотребнадзор COVID-19 коронавирус инфекциясы таралуны кисәтү максатында битлек киеп йөрү таләбен мәҗбүри төстә куйды. Илнең баш санитар табибы Анна Попова бу җәһәттән тиешле карарны имзалаган. Россия Федерациясе территориясендәге кешеләргә халык күп йөри торган урыннарда, җәмәгать транспортында, таксида, парковкаларда, лифтларда сулыш органнарын саклау өчен гигиена битлекләрен киеп йөрүне тәэмин итәргә диелгән документта. Моннан тыш, ведомство 23 сәгатьтән 6 сәгатькәчә төрле тамашалар, күңел ачу чараларын үткәрүне һәм җәмәгать туклануны оешмалары эшчәнлеген тыйган. Шулай ук җәмәгать транспортында, таксида һәм халык күп йөри торган башка урыннарда дезинфекция режимын көчәйтү тәкъдим ителгән. Бүген Алабугада Татарстанның берничә районына хезмәт күрсәтүче COVID госпиталендә 84 кеше дәвалана. Аларның 23 кислородка, 1 кеше ясалма вентиляция аппаратына тоташтырылган. Алабуга госпитале җитәкчесе Азат Гайсин билгеләп үткәнчә, кешеләрнең язгы һәм җәйге чор белән чагыштырганда хәзер авыручылар саны күбрәк. Бүгенге көндә Алабугада тәүлегенә 50-60 кеше компьютер томографиясын уза. Медицина хезмәткәрләренә йөкләнеш бик зур. Компьютер томографиясын бары тик табиб билгеләве буенча гына узарга кирәк ди медиклар. Тиздән Алабугага коронавируска каршы иммунитеты булмаган медицина хезмәткәрләре өчен вакцина кайтарылачак. Бу атнада Алабуга махсус икътисади зонасында конвейер роликлары җитештерү буенча завод ачтылар. Аканет эшханәсендә Европа сыйфатындагы продукция җитештерәчәкләр. Җитештерү тулысынча автоматлаштырылган диярлек бу кеше факторын юкка чыгара. Конвейер җиһазларын кулланучы Россия һәм чит ил компанияләре үз предприятиеләреннән комплектлау әйберләрен сатып ала. Һәм шул ук вакытта югары хезмәт вакыты һәм яхшыртылган техник характеристикалары булган роликлар ала алачак. Аканет илебездәге конвейер җиһазлары һәм аңа комплектлау җайламалары җитештерү буенча лидерларның берсе. Яңа завод Россия машина төзелешендә импортны алыштыруга бер адым гына түгел, ә экспорт потенциалын гамәлгә ашыру мөмкинлеге дә. Предприятие продукциясе Европа базарларында конкурентлыкка сәләтле һәм компания бу юнәлештә актив эшләргә ниятли. Алабугада юлларда чокырларны ямау эшләре тамамланып килә. Исегезгә төшерәбез, быел бу төр юл эшләренә 2,5 миллион сум бүленеп бирелгән иде. Чокырларны ямау эшләре исемлеге юлның чынбарлыктагы торышыннан, шулай ук гражданнарның мөрәҗәгатеннән, шул исәптән халык контроле аша кергән хатлардан чыгып билгеләнде дип искәртеләр шәһәр башкарма комитетында. Иң беренче чиратта шәһәрнең үзәк урамнары юллары төзекләндерелде. Быел барлыгы гомуми мәйданы 1000 квадрат метрдан артык булган чокырларны бетерү планлаштырылган иде. Бүген ремонт эшләре Болгар һәм Землянюхина урамнарында бара. Биредә ремонтның гомуми күләме 630 квадрат метр тәшкил итә. Барлыгы шәһәргә 336 километр озынлыктагы юл һәм 58 чакрым озынлыктагы җәяүлеләр юлы хезмәт күрсәтә. Исегезгә төшерәбез, ремонт өчен кайнар һәм салкын асфальтлау технологиясе кулланыла. Иван Шишкин музей йорты төзекләндерелә. Фасадны яңарту, канализация һәм су белән тәэмин итү, ишек алдын төзекләндерү эшләре башланды инде. Моның өчен республикадан 22 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Бу шәһәрнең төп музеен реконструкцияләүнең соңгы этабы инде. 2 ел элек ремонт эшләре музей йорт эчендә башкарылды. Рәссам Иван Шишкинның мемориаль йорты нинди үзгәрешләр кичерәчәк һәм музей хезмәткәрләре тагын нинди яңалыклар әзерли? Толырак киләсе материалда. Иван Шишкин музей йорты материал белән капланган. Төзүчеләр ремонт эшләренә керешкән. Бу ремонт эшләре генә түгел, рәссамның туган йорты бинасының фасады төзекләндерелә. Монда беренчел күренешне саклап калу мөһим. Хәзер белгечләр фасадны тышкы яктан чистартты. Түбәнне алыштыру эшләре, икенче катта тәрәзәләрне алыштыру, брусчатка алыштыру эшләре башланды. Хәзерге вакытта канализация һәм су үткәргечләрен төзекләндерү эшләре бара. Без канализацияны бөтен су үткәргеч системасын яңартачакбыз. Булар барысы да узган гасырның 50нче елларыннан бирле яңартылмаган. Мин моны ел ахырына кадәр эшләп бетерәчәкләренә ышанам. Реставрация эшләре республика президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән башланды. Моның өчен 22 миллион сум бүленеп бирелгән.
Цвет такой же будет, каким был, голубой, конечно. Фасадның төсе шундый ук булачак, зәңгәр су төс. Без үзгәртеп бетермибез. Минем тагын бер теләгем бар. Верандага элек булган төрле төстәге тәрәзәләрне кайтару. Бу саклана торган объект һәм бу эш мәдәният объектларын саклау буенча комитет күзәтү астында алып барыла. Бөек рәссамның музей йорты белән янәшә урнашкан бина да үзгәрә. Бу музей декоратив гамәли сәнгать остаханәсе бинасы. Ул да тарихи кыйммәткә ия. Кайчандыр биредә шәһәр тарихи музее, аннары сәнгать галереясы һәм декоратив гамәли сәнгать музее була. Сейчас музей-заповедник находится на этапе. Хәзер без яңа музей булдыру өстендә эшлибез. Алабугалылар бер кайчан да күрмәгән сирәк коллекциялар музее булачак биредә. Туристлар һәм шәһәр халкы өчен төрле юнәлештәге шәхси коллекциялар белән таныша алачак. Бүген биредә шулай ук ремонт эшләре бара. Алар музей эткәрлегенең үз акчалары һәм игенәчеләре ярдәме хисабына финанслана. План буенча ремонт ел ахырына тәмамланырга тиеш. Бу музей объекты алабугалларга яңа елга үзенчәлекле бер бүләк булачак. Музей хезмәткәрләре әйтүенчә, монда коллекцион тормыш атмосферасы хөкем сөрәчәк. Сирәк коллекциялар музее коллекционерлар өчен генә түгел, гади халыкның да күңеленә хуш киләчәк. Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгәләмов, Атна яңалыклары. Алабугада Әби патшага һәйкәл ачырга җыйналар. Ноябрь урталарында шәһәрдә Екатерина II һәйкәл ачылачак. Әйтергә кирәк, шәһәрдә бу ханымга һәйкәл чираклыгына барлыкка килмәгән. 1780 елда 340 ел элек нәкъ менә Екатерина II Алабугага Россия империясының өяз шәһәре статусын бирә. Ул вакытта шәһәрдә нибары 1000гә якын кеше яшәгән. Шәһәр пәрәвәзләп торгызылган урамнар белән чикләнгән туры пышмаклы кварталлардан тора. Йортлар нигездә 2-3 хатлы. Ә шәһәр үзәге Спас соборы янында була. Тарихи хәтерне саклау максатыннан монумент Спас соборы янындагы скверда урын алачак. Һәйкәл кую өчен акча хәйриячеләр инициативасы белән Россия дворяннар җыйны тырышлыгы белән һәм битараф булмаган рәхмәтле халык ярдәме белән җыелды. Екатерина һәйкәле шәһәргә үзенчәлекле бүләк, дип хәбәр итә протоиерей Сергей Лепихин. Бу атнада 30 октябрь көнне илебез сәяси репрессия корбаннарын искә алу көнен билгеләп үтте. 1920 елдан башлап 50 елларга кадәр элеккеге Советлар Союзының 10 миллионнан артык кешесенә кара тамга тагылып, гөнаһсызга рәнҗетелә. Меңнәрчә кеше гаепсезгә атыла, күпмесе төрмәләрдә утыра. Сөргеннәргә озатыла, кимсетелү, җәберләүләргә дучар ителә. Сабыйлар әти-әниләреннән тартып алынып, балалар йортларына таратыла. Гаделсезлек корбаннарының үзләренә генә түгел, туганнарына, балаларына да халык дошманы булып яшәргә, газаплар, түбәнсетүләр эчендә янарга туры килә. Алабуга районында барлыгы 1600-гә якын кеше репрессияләнгән, төрмәләргә озатылган. Шуларның 100дән артыгы гына исән-сау әйләнеп кайткан. Алабугада бүген туганнары әлеге сәясәт режимы корбаннары булган 43 кеше яши. Ел саен хәтер көндә алабугалылар лагерьларда һәлак булучыларны, судсыз һәм тикшерүсез атучыларны искә алалар. Кормили нас плохо. Приходилось лазить по помойкам и подкармливаться ягодами в лесу. И чтобы проглотить объедки, я представляла мамину вкусную и горячую еду. И тогда мне становилось немного легче. Но этого не хватало, чтобы быть сытой. И голод одержал надо мной верх. Силы начали быстро меня покидать, и вскоре совсем закончились. И меня не стало на этом свете. Когда меня забрали, мне было 4 года. Я очень тяжело пережила расставание с мамой. Каждый день во время тихого часа я никак не могла заснуть и долго ворочалась. Из-за этого тетя Дина, воспитательница, каждый раз делала мне замечания. Но это никак не помогало мне заснуть, а только наоборот, заставляло все больше и больше думать о маме, о ее теплых и нежных руках, о поцелуях перед сном. Җырларның темалары төрле, берсе дә күңел ачуга корылмаган. Казанда үзешчән композиторларның яшь йөрәкләр халыкара фестиваль конкурсын оештыручылар шулай дип белдерде. Алабугаданың фестивальдә Нина Сәлимуллина яклады.
Festivalning birinchi turi onlayn formatda o'zdi. Konkursda qatnashish uchun O'zbekiston, Moskva, Yarshalli, Qozon, Ufa, Estoniya, Yoshqaraladan 300 ga yaqin g'ariza berilgan. Shularning 30-gina eng yaxshilari ikkinchi turga o'tgan. Festivalda shahar madaniyat saroyining Tatar xalq teatri rejissyori Nina Salimullina da qatnashdi ham diplomant bo'ldi. Konkurs natijalari bo'yicha Nina xonimga Qozon shahrida professional tovush studiyasida jir yozdiruvga sertifikat topshirildi. Ул профессиональ дрессировщик түгел, әмма аның тирәсендә бөтенесе дә бии. Алабуга районының Покров авылында бик җыр телле һәм күңелле әби Тамара Архипова яши. Сүзебез аның хайваннары турында бара. Тамара Васильевна хуҗалыгында 11 кәҗә яши. Һәрберсенең кушаматы бар. Куян, кызым, маймыл, көдрәш, һәркемнең үз исеме. Алар арасында иң кызыгы 2 яшьлек кәҗә тәкәсе. Ул артка аякта тора, тәмтемнар ярата һәм тәпиен бирә. Хәзер әйдәгез, җентекләп карыйбыз. Ну-ка, дочка, ходи, дочка, ходи. Заяц, ходи. Тамара Архипованың һәр иртәсе менә шулай башлана. Беренче эш итеп ул үзенең кәҗәләренә ашыга һәм көне буе шулар белән мәш килә. Шунда ки, сүз аның шәхси ярдәмче хуҗалыгында түгел, ә аларның биюләре турында. Дочка, кики, покажи, да не бойся. Вот. Молодец, заяц. Аның каршында 2 яшьлек ата кәҗә, кушаматы Заяц. Тукымлы. Лапу, заяц, лапу. Вот, молодец. Молодец, хорошая лапа. Давай другую лапу. Ну, другую лапу. Вот, молодец. Менә бу ана кәҗә, ул да артка аякта йөри белә. Тик безгә ул осталыгын күрсәтергә теләмәде. Күрәсең ярамый. Тиздән аның кәҗә бәтиләре барлыкка киләчәк. Она беременная. Тамара Архипованың бу шөгыле 15 ел элек башланган. 2004 елда Покров авылына күчеп кайта. Сыер сатып алдым ди. Әмма Тамара Васильевнага аны карау авырлаша. Шул чакта сыерны кәҗәгә алыштыра. Ну, без скотины, ну как я могу без скотины? Ну, в деревне должна быть животина. Что это за деревня? И что это житель деревни, если ни скотины, ни птицы нету? Это неправильно. Вот. Ну, и когда уже с коровами здоровье не стало позволять, я перешла на коз. Козье молочко, тем более эта порода коз, ни мясо не воняет, ни молоко не воняет. Вкуснейшее. А ну, пошла отсюда. Бүген хуҗалыкта 11 кәҗә бар. Һәр кайсының үз тамгасы бар. Они сами себе дают клички. А как это? А как? Вот заяц был маленьким козленком, когда бежит, и задний нос, как у зайца, вот так вот, синхронно. Ну все, заяц. Кудряш, это у него чуб кудрявый. Вот. А басурманы, почему басурманы? А он не слушался долго. И свой обычный такой-то, знаете, если надумал, то все, пока не рявкнешь на него. Эх, ты паразит такой, я тебе сейчас уши отрежу. Ул кеше яшьтән үк өйрәтә башлый. Сүз уңайыннан бу эшләрне урамда көткән чакта ярдәм итә. Тамара Васильевна кәҗәләрен йорты янында гына көтә. Алар шит территорияга кирмиләр һәм өйләреннән дә ерак китмиләр. Кәҗәләрне кулга ияләштергәндә ипи, хәтта конфетлар да куллана. Алар да тәмле ашарга яраталар бит, ди авыл әбисе. Животные, даже вот куры, и то любят ласку. Просто любить надо. Уйди попросай. И как давно он танцует вот так? Только подрос, и начал вкусненько это всем хочется. И за вкусняшку они и на это на занятиях. А вот сейчас дочка вот не становится, она понимает, что ей нельзя. Бабушка-то не понимает, а она-то понимает, что ей нельзя уже. И становится. Давай лапу еще. Еще лапу. Нету. Другую лапу. Давай лапу. Вот, молодец, козел. Хороший, зайка мой хороший. Мальчик мой ласковый, да. Поцелуй бабушку, ну-ка. Ну, давай, целуй. Давай целоваться. Не надо лапу. Давай целоваться будем. Менә шулай Тамара Васильевна үз кәҗәләрен бик ярата. Алар минем авыруларымны да оныттыра ди ул. Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәгерләмов, атна яңалыклары. Янәшәдәге күршеләребезгә, дусларыбызга ягымлырак булыйк. Мин Әлфинә Хуҗина, сезнең белән киләсе очрашларга кадәр сау булашам. Үзегезне саклагыз.
нурлы иртә, кояш нуры, күңел нуры, алабуга нуры. Алабуга нуры? Алабуга нуры. Алабуга нуры. Безнең нурлы газетабыз. Районда булган вакыйгалар, хәбәрләр, кызыклы әңгәмәләр, намаз вакытлары, телевизион программа, белдерүләр, район сулышы, аның ни белән яшәве хакында хәбәрдар булырга теләсәгез, Алабуга нурына язылмый калмагыз. Алабуга нуры. Кызык. В коттеджном поселке Гренландия уже началось строительство первых домов и прокладка линий электропередач. Более 300 семей уже приобрели земельный участок в Гренландии, но еще остались интересные предложения с прекрасными видами. Приглашаем и вас выбрать земельный участок. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28, 8 939 347 00 85. Гражданам, подавшим заявление на получение выплаты по уходу за нетрудоспособными пенсионерами, в случае трудоустройства на работу необходимо срочно обратиться в пенсионный фонд для прекращения выплаты. Нет возможности оплачивать по кредитам или имеются просрочки? Компания «Финансовый юрист» поможет освободиться от непосильных долгов. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20. Внимание! 1 и 2 ноября в кинотеатре «Иллюзион» первая сезонная распродажа шуб. Большой выбор мутона, норки, дубленок и мужских курток. Низкие цены от производителя. Любимая акция «Меняем старую шубу на новую со скидкой 30%». Ждем вас с 9 до 19 часов в кинотеатре «Иллюзион». Уважаемые пенсионеры, только для вас каждый четверг до 12 часов в магазине «Светофор» при покупке от 500 рублей в чеке вас ждут приятные подарки. Акция бессрочна. Подробности у продавцов. Город Елабуга, улица Молодежная, 5. «Светофор». Покупай выгодно. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11.